Бүгінгі күнде Татарстан коронавирустан 80 000 дозаға якын вакцина алған. Прививканы бушлай һәм ирекле ясатырга була. Иҗтимагый палатада экспертлар коронавирусқа каршы прививка ясау турында социаль шелтәрләрдә һәм мессенджерларда еш очрый торган төрле фикерләргә бәя бирергә җыелды. Беренче тапкыр бу теманы фәнни җәмәгатьчелек һәм Татарстан халкы тикшерде. Очрашуга каршы хәрәкәт активистлары да килде. Теманың дәвамы киләсе репортажда. Пропустите, пожалуйста, всех! Түгәрәк истәлдә катнашырга теләүчеләрне Татарстан иҗтимагый палатасы рәисе Зилә Вәлиевага тынычландырырга туры килде. Вице-премьер Ләйлә Фазыева белән бергә прививкаларга каршы хәрәкәт вәкилләре белән сөйләштеләр. Фикер алышуга алардан 4 кеше урынына 21 килгән. Очрашуны актив анонсладылар. Сораулар да көттеләр. Тик көтелмәгән кунаклар сөйләшүгә әзер түгел иде. Давайте друг друга послушаем. Әйдәгез бер-беребезне тыңлыйбыз. Сорауларны бергәләп хәл итик. Безнең үзара хезмәттәшлектә бернинди проблема да була алмый. Фикерне көчләп тагу белән берни дә хәл ителми. Тавыш куптару гына да проблеманы шишми. Түгәрәк өстәл сөйләшүенә Сәламәтлек саклау министрлыгы, Роспотребнадзор вәкилләре, шулай ук танылган галим эпидемиологлар, ковид авыруларын дәвалаган клиникаларның җитәкчеләре җыелды. Хәзер халыкны вакцинацияләү белән шөгыльләнүче белгечләр дә бар иде. Мондый составта фейклар һәм вакцинация турында беренче тапкыр фикер алышалар. Мессенджерларда һәм социаль шелтәрләрдәге кайбер мәгълүматлар фәнни фактларга каршы килә. Ковид – это заболевание, сопровождающееся фатальным. Ковид кешенең гомере зелүгә китерүче куркыныч авыру. Вирус кеше организмында авыр иммун реакция китереп чыгара. Бу йогышлы авыру. Безгә барлык ысуллар белән нормаль тормышка әйләнеп кайтырга кирәк, чөнки кешеләр аннан арыды инде. Әмма вакцинациягә каршы профессионалларны игътибар белән тыңларга теләмәүчеләр дә табылды. Киресенчә, хәлне киеренке итеп күрсәтергә тырыштылар. Прививкага каршы хәрәкәт активистлары экспертларны бүлдерде. Хәтта очрашуга битекләр дә киеп килмәгәннәр иде. Вакцинаны кешеләргә мәҗбүри рәвештә ясаталар дип акланырга тырыштылар. Экспертлар арасында Санкт-Петербургтан килүчеләр дә булды. Данный факт недопустим на территории Российской Федерации, недопустим в Республике Татарстан. Бу факт Россия, Татарстан территорияләрендә рөхсәт ителми. Татарстанда яшәүче 4 миллион кешегә 82 000 вакцина кайтарылган. Һәркем үз ихтыярын мөстәкыйль рәвештә белдерә, беркем дә мәҗбүр итми. Волю каждый изъявляет самостоятельно. Никто никого не заставляет. 2 сәгатькә сузылган очрашуда вакцинация ясаткан, шулай фикер алышуга кунак итеп чакырылган кешеләргә дә иркенләп чыгыш ясарга ирек бирмәделәр. Нигәдер, аларның тәҗрибәсе активистларны кызыксындырмады. Иң мөһиме, фәнни җәмәгатьчелекнең дәлилләрен республиканың күпчелек кешесе дөрес аңлаган. Татарстанда 24 меңнән артык кеше ковидка каршы вакцина ясаткан инде. Фанис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.